Исәмесез душанбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцианат Фольны таныштырам. Бүген безнең программада. Якын кешеләрен югалткан корбаннан гаепләнүчегә әйләнде. Татарстанның югары судында Тукай районында килеп чыккан кытышкыч янгын турындагы эшне карый башладылар. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Җәй көне көзге һава торышы. Август ахыры, сентябрь башы ала берсә, кояшлы көннәр күбрәк булыр әле. Көтеп калабыз. Татарстанда җылы көннәр тагын булырмы? Бу хакта тулырак Алия Сабирова. Казандагы күп фатирлы йортларның берсендә түшәм ишлеп төшкән. Аның сәбәбе нидә? Бу эшләр тиз генә бетә бит, җанрылар башланганы. Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Yollarda Менделеевск районында булган фаҗигадан башлыйк. Монда 63 яшьлек ир ауга чыгып киткән җирдән фаҗигалы төстә һәлак була. Рәттән тыш хәл якшәм бөтенендә Камай авыл янындагы басуда килеп чыга. Төнге 12дә бу ирне атып үтергәннәр. Фаҗиганың нишкәлекләре һәм сәбәпләре әлегә төгәл билгеле түгел. Бу вакытта кырда берничә аучы була. Янәсе алар пыши аулаган. Әлеге ирне пыши дип уйлап атмадылар микән дигән фораз бар. Татарстанның биологик ресурслар комитетында әйтүләренчә, законсыз төстә үтерелгән пышыны бүлгәләгән вакытта 3 кешене кулга алынганнар. Үлгән ирнең башы, җилкәсе һәм тәне яраланган була. Ашыгыч yerдә машинасы 11 минут эчендә килеп җиткән, әмма ир кеше аңарча җан биргән була. Тикшерү комитеты үтерү һәм законсыз аучылык мәддәләре буенча җинаять эше ачкан. Бүген Татарстанның югары судында узган елның июнендә бөтен республиканы тетрәндергән янгыннан соң кузгатылган җинаять эшен карый башладылар. Тукай районында булган фаҗигада 7 кеше үлде. 4 бала, аларның әтиләре, әбиләре һәм әниләренең абыйсы. Бу эш буенча суд скамьясында сабыйларның әнисе 30 яшьлек Эльмира Горданова. Ул ут күз чыккан ишек алдында була, әмма беркемне дә коткара алмый. Зур гаиләдән үзе генә исән калган. Тулырак Рания Абдрахманова. Тукай районының Сәйит авылында килеп чыккан кытышкыч янгын турындагы эш Татарстанның югары судына килеп җитте. Бүген биредә 7 кешене үтерүдә гаепләнүче хатын-кыз катнашында беренче утырыш уза. Судка ул адвокаты белән килде. Алдан адвокаты, аның артыннан Эльмира Горданова бара. Хатын йөзен яшерми. Коридорда аларны бер төркем журналистлар каршы алды. Әмма ул сорауларга җавап бирми. Суд утырышы бүген ябык режимда башланды. Эльмира Гордановның гаебен танымауы билгеле. Бүген ул судтан эшен присяжный утырышчылар каравын сораган. Верховный суде Республики Татарстан. Гаепләнүче хатын бу эшне присяжный утырышчылар катнашында карауны сорый. Моның өчен коллегия төзергә кирәк булачак. Ул 8 кешедән торырга тиеш. 8 человек. Бу фаҗига нәкъ 1 ел элек булды. Сәйит авылындагы янгында 4 бала һәм 3 олы кеше үлделәр. Сабыйларның зур сынавын нәниенә 4 яшь була. Куркыныч хәл, куркыныч. Утырып җыладым даже. Жалко. Иллегенә йорты булган кичкенә Сәйит авылы халкы өчен ул көн аяз көнне яшен суккандай була. Гордановлар йорты мизгелләр эчендә янып көлгә әйләнә. Бу вакытта Эльмира үзе ишек алдында булган. Без торып чаптык, чиләкләрне тотып, берәрсендә су булыр дип, анда уже су сибәрлек түгел иде, нык яна башлаган иде уже. Прямо гырлеп янадыр, гырлеп. Вот я первый раз это такой пожар, ну вообще пожар вижу, не дай бог, но это было ужасно. Башта тикшерү комитеты саксызлык белән үлемгә китерү маддәсе буенча җинаять эше ачкан иде. Россия комитеты башлыгы Александр Бастрыкин аны үз күзәтүенә алды. Берничә айдан эшнең маддәсе үзгәрә. Тикшерүчеләр фаҗига булган урында яңа дәлилләр тапкан дигән мәгълүмат бар. Янәсе ягулык калдыкларына юлгалар. Хәзер эш үтерү һәм алдан уйлап милеккә зыян салу маддәләре буенча карала. Эльмира кулга алынмаган, ул әмма аңа читкә чыгу тыела. Дайте нам провести процесс, никаких комментариев. А какое решение было принято сегодня, сейчас? Назначили суд присяжных. А когда будет? 10 сентября. После процесса можно от вас ожидать? После процесса, пожалуйста. До процесса никаких комментариев. Эльмира Горданова бүгенге судтан соң да бер сүз әйтмәде. Чираттагы утырыш 10 сентябрьгә билгеләнде. Рания Абдрахманова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Яшел-Үзән районында ЮХИДИ хезмәткәрләре квадроцикл белән идарә иткән 9 яшьлек малайны туктаткан. Бу быел инспекторлар юлыккан иң яшь хукук бузучы. Янында өлкәннәрдән беркем дә булмаган. Квадроциклын эвакуаторда штраф урын алып китәләр.
Мында ise әтиянесен һәм балык булмаган эшләре буенча вәкилне чакыртканнар. Дәүләт автоинспекциясе әтиянеләргә тагын бер кат квадроцикл һәм питбайклар сатып алмаска киңәш итә. Сезон башыннан шундый җиңел техника катнашында килеп чыккан аварияләрдә 3 бала үлә, 21 җәрәхәтләнә. 12 яшьлек малайның баш мие селкенә, 13 яшьлегенең умыртка баганасы сына, 14 яшьлек үсмер күкрәк сөяген имгәтә. Бүген интернетта шундый видео таралды. Лениногорск районында урам аркылы трос сузып куйганнар, янәсе ул мотоциклда җилдерүчеләрне туктатырга тиеш. Тик бу куркыныч гамәл үсмерләр югары тизлектә барганда тимер чыбыкны күрмәскә дә мөмкин. Быел күрше Башкортстанда шуңа охшаш фаҗига килеп чыкты инде. Елга аша тарттырылган троска гидроциклда барган ир-ат килеп керә. Аның башы өзелә. Бу атна буенда республикада яңгыр явачак, тотрыксыз һава торышы циклон йогынтысы белән бәйле ди синоптиклар. Явым-төшемнәр аеруча Татарстанның көнбатышында күп. Август башыннан Кайбыш районында 123 мм яуган. Бу айлык нормадан 2,5 тапкырга артык. Яңгыр сәбәпле урып җыю эшләре алып барылмый. Ул көчле вакытта урамнарда автомобиль хәрәкәте туктала. Мәдәни вакыйгаларны үткәрә алмадылар. Яңгыр кайчан туктар? Җылы һәм кояшлы көннәр әле булырмы? Бу сорауларга җавапны Алия Сабирова эзләде. Комбайннар басуларга чыга алмый. Питрәш районындагы Гаврилов хуҗалыгы кырлары бу. Әле кичә генә биредә комбайннар тавышы еракларга таралса, бүген тынлык. Җилдә бодай гына тирбәлеп утырам. Көчле яңгырдан соң техника янына барып җитеп булмый. Ашлыкның дымлылыгы көннән-көн арта. Влажность игеннең 20% күрсәтә. Яңгырлар ямаса 1-2 көндән чыгарга дип уйлыйбыз. Былтыр игеннәрне 15-18 көндә сугып алдык. Быелгы ел 1-2 атнага опаздывать итеп барабыз. Яңгырның ни дәрәҗәдә күп яуганын үзебез дә тикшереп карарга булдык. Моның өчен кирәк һәм үлчи торган җайланма кирәк. Әйтик, менә бу урында җир 30 сантиметрга кадәр дымлы. Бүгенгә Татарстанда 425 мең гектар мәйданда бөртеклеләр суктырылган. Бу барлык җирләрнең 32%. Соңгы 2 көндә 10 район игенчеләре кырларга бөтенләй чыга алмаган. Бу Әлки, Апас, Буа, Чүпрәле, Яшел Үзән районнары. Ялан хәзер хәтерләмин, июнь айында бер гел яңгыр явып торды. Бу август айында, бу вакытта яңгыр бик кирәк түгел авыл хуҗалыгы өчен, чөнки уборка бара. Август башыннан Казанда 35 мм яңгыр яуган. Иң көчле явым-төшемнәр Чүпрәле һәм Кайбыш районнарына туры килә. Соңгысында әлеге күрсәткеч 123-кә җиткән. Бу айлык нормадан 2,5 тапкырга күбрәк. Август в последние годы не баловал влагой. Соңгы елларда августта явым-төшемнәр мул булмады. Шундый көчле яңгырлар бу айда 2020 елда теркәлгән иде. Һава температурасына килгәндә еш кына августта ул нормадан түбәнрәк була. Әлеге кадрлар иртән Казанның Сиров һәм Боруди урамнары киселешендә төшерелгән. Биредә машиналар суны йырып чыгарга мәҗбүр. Төнләдә башкала урамнары зур бер елгага әверелгән иде. Суда басып торган ир-ат бу көннәрдә һәркемнең хис кичерешләрен тасвирлый сыман. Это связано с тем, что погодные условия формируются под влиянием циклона. Республикадагы тотрыксыз һава торышы циклон йогынтысы белән бәйле киләсе 5 көндә үзгәрешсез булачак. Явым-төшемнәр аеруча көнбатыш районнарда күп ява. Әгембә яңгырдан туймас диләр. Бер туктаусыз койган явым-төшемнәрдән соң аны җыеп кына өлгер. Табигать иң зурлары белән гаҗәпләндерә. Югары Ысланда шундый гөмбәләрнең берсе 1,5 килограмм авырлыкта булган. Җәйнең 3нче айы көзге һава торышын хәтерләтә ди республика халкы. Ләкин җылы кояшлы көннәр булыр әле дип өметләнәләр. Әле эшләнмәгән эшләр бик күп. Эшләп баласы килә матур погодаларда. Матур дип өметләнәбез. Август ахыры, сентябрь башы ала бирсә, кояшлы көннәр күбрәк булыр әле. Алдагы көндә. Көтәбез әйе. Синоптиклар сүзләренчә, бу атнада җиңелчә генә киенеп, өйдән кул чатырсыз чыгарлык булмаячак. Урыны белән яңгыр, көчле җил көтелә. Һава температурасы көндез 15-тән алып 21 градуска кадәр җитәчәк. Алия Сабирова, Алмаз Зиядинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Капиталь ремонт аларның төн йокысын качырган. Казанның Декабристлар урамындагы 156-нчы йортта яшәүчеләр борчуда. Эш шунда берничә көн элек төнге 2дә бер фатирның түшәме ишелеп төшкән. Йоклап яткан хуҗалар өстенә. Рәттән тыш хәл түбәне төзекләндерә башлагач килеп чыккан. Хәзер бу өйдәге фатирларга су үтә.
Дәүләт торак инспекциясы капиталь ремонт ясаучы подрядчы оешма эшендә хилафлык тапкан. Төзекләндерү эшләре җитешсезлекләр белән барган йортлар Казанда берәү генә түгел. Теманы Илдар Сафиуллин дәвам итә. С этой части примерно обвалилось, то есть 3 плинтуса обрушилось. Григорий ул төнне оныторлык түгел ди. Сәгать 2дә йоклап ятканда түшәкләренә түшәм ишелеп төшкән. Сискәнеп уянып киткәннәр. Өстән су ага башлады ди. Карават өсте штукатурка чүпчар белән тулган. Бу хәлдән соң подрядчы оешма тиз арада түшәмне ясап куйган. Тик бүген төнлә яуган көчле яңгырдан соң тагын тамчы тама. До этого, когда не начинали делать обивку, Түбәне алыштыра башлаганчы бернинди проблема юк иде. Хәзер тынычлыгыбыз югалды. Яңгыр яуган сайын түшәмнән тамчы тама икән, ремонт ясауның нинди мәгънәсе барсың? Декабристлар урамындагы 156-нчы йорт узган гасырның 50-нче еллар ахырында төзелгән. Капиталь ремонт программасы буенча түбәсен алыштыра башлаганнар. Аңарчы түбә иске булса да, яңгыр үткәрмәйде диләр. Менә хәзерге вакытта без бу йортның түбәсендә күргәнебезчә төзелеш материаллары алып килгәннәр, эшчеләр дә бар. Дөрес, түбәне вакытлыча менә шундый материал белән ябып куйганнар куюын, ләкин зур гына ярыклар да калган. Кыйып яңгыр яуганда, аннан суның үтүе бәхәссез. Күргәнебезчә диварлар йып-юеш, аннан яңгыр сулары бүлмәләргә дә төшә дигән сүз. Илгизәр Галимов бу йортның 4нче катында яши. Бүген аның фатирының да диварлары дымланган. Шуңа борчылып төзүчеләрнең эшләвен карарга менгән. Әле ул яңгыр тиз генә бу эшләр тиз генә бетен бит, яңгырлар башланганы. Нәрсә бу алда, нәрсә булыр белмим. Подрядчы оешма Энергосервис строй җәмгыяте түбәне бер айлык алыштыра башлаганнар. Эшкә һава торышы комачаулый диләр. Төзүчеләр әйтүенчә, яңгырдан соң штукатурка йомшара, аның ныклыгы кими һәм тарттырылган түшәмнәрне җимереп бүлмәгә төшә. суточная осадки составляет полмесяца. Бер тәүлектә ярты айлык күләмдә ява бит. Су үзенә юл таба инде ул. Без хәзер түбәнең такталарын кагып бетерәбез. Су үткән урыннарга пленка куябыз. Бу атнада калай кайтырга тиеш. Ул булгач түбән ябачакбыз. Бүген әлеге йортка дәүләт торак инспекциясе белгечләре килде. Алар ремонт барышын карап чыкканнан соң җитешсезлекләр булуын әйтте. Графиктан артта баралар һәм түбә технологик яктан дөрес ябылмаган. В ходе обследования выявлены нарушения качества производства. Тикшерү барышында хилафлыклар ачыкланды. Хәзер эшләр туктатылды. Торак коммуналь хуҗалык фондына үзебезнең мөрәҗәгатебезне юлладык. Выдано предписание. Түбәне ябып бетергәнче тынычлап йоклап булмас дип бу йортта яшәүчеләр. Түшәм ишелеп төшмәсен һәм яңгырдан соң тамчы таммасын дип куркалар. Дом у нас 56-го года, а капитальный ремонт в доме не делался ни разу. Безнең бу йорт 1956 елгы, монда бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган. Инде ниһаять эшкә тотындылар дип шатланган идек. Менә сиңа мә, әнә диварларны үзегез күрәсез. Төзүчеләргә яңгыр явасын белеп, алдан әзерләнеп эшләргә кирәк иде. Казанның тагын берничә йортында шундый хәл килеп чыккан. Яңгыр яуганда фатирларны су баскан. Проблеманы тиз арада хәл итәчәкбез дип ышандыра подрядчы оешма хезмәткәрләре. Хәзер төзелештәге хилафлыкларны төзәтәләр, аннары түбәне ябачаклар. Быел Казанда капиталь төзекләндерү эшләре 1 октябрьгә кадәр, ягъни гадәттәгедән 2 айга иртәрәк төгәлләнергә тиеш. Бу таләп башкалада узачак БРИКС илләре саммиты белән бәйле. Хәзергә эшләрнең 70% каякны башкарылган. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Үзегезне борчыган мәсьәлә яисә кызыклы хәбәрегез бар икән, сез безгә җиткерә аласыз. Редакциядә моның өчен махсус номер бар. Хәбәрләрне тәүлек әйләнәсе кабул итәбез. Язма калдыру өчен номер 8-987 420 0101. Ул экранда күрсәтелгән. Казанның Яңа Савин районындагы Воровский бакчачылык ширкәтендә машина юу урыны төзи башлаганнар. Шәһәр ызыгысыннан качып анда күченүчеләр борчыла. Тынычлык югала, җир пычрана дип куркалар. Алар әйтүенчә, федераль закон буенча бакча ширкәтендә коммерция объектлары төзү тыела. Җирле хакимият монда рөхсәт биргән. Халык бу документның дөрестлеген ачыкларга җыена. Рүзәл Шәрипов репортажы. Большинство кешеләр инде против инде монда. Садык Иминов Воровский бакчачылык ширкәтенә 16 ел элек күченгән, йорт салып чыккан, 3 баласы бар. Өй каршында автомойка төзеләсен ишеткәч, балаларның сәламәтлеге өчен кайгыра башлаган. Канализация бит, кольца закапывать ителәр. Кольца шунда тора, аны откачать итеп алып киткәнгә хаклы бунда көннәр кызы булса, җәй көннәре. Алар бит бик исле була, салсый бит ул. Халык сүзләренчә, элек бу ташландык урын булган. Быел кышын монда төзелеш эшләре башланган. Күрүебезчә, җир инде казылган, бетон плитәләр, юынтык су өчен бөҗралар китерелгән.
Ольга Фатихованың йорты яңа автомойка кыймасыннан метр ярымда урнашкан. Машинадан аккан сабынлы су бакчадагы чәчәк, помидор, кыярларын кырып бетерер дип борчыла. Эти автомойки просто потекли. Әле хәтерлим, быел кышын Зәмхәрир суыкта бер автомойкадан су тротуарга, машина юлына агып чыккан иде. Ул бит химия, безнең җир зарарланмас дигән гарантияны кем бирә? Бакчачылык ширкәтендә коммерция эшчәнлеге өчен җир бүлеп бирелергә тиеш түгел. Бездән төзелешкә ризалык алучы да булмады. Халык белән очрашып сөйләшмәделәр. Әлеге бакчачылык ширкәтендә 25 хуҗалык бар, ел әйләнәсе 50ләп кеше яши. Приезжаешь сюда в тишину, как бы в райский уголок. Монда тыныч дип күченгән идек. Автомойка ачылгач тәүлек әйләнәсе машина хәрәкәт итәчәк дигән сүз. Төзелеш вакытында ук урамнан йөк машиналары тызбыз йөри. Монда булай да урын юк. Ашыгыч ярдәм чакырсаң уза торган түгел. Кадастр картасы буенча автомойка өчен 1800 квадрат метр мәйдан бүлеп бирелгән. Әлеге җирнең хуҗасы бүген безнең янга килде, әмма камерага сөйләүдән баш тарттым. Ул җир участогы һәм эш алып барырга рөхсәт закон буенча алынган дип белдерде. Ни өчен халык законсыз дип саныйсың? Без шәһәр мэриясенә мөрәҗәгать иттек. Бирдә әйтүләренчә, узган елның июнендә Казан думасы карары белән җирдән файдалану һәм төзелеш алып бару кагыйдәләренә үзгәреш кертелгән. Ул бакчачылык ширкәтендә коммерция объекты төзелешен рөхсәт итә. Шәһәр төзелеше картасы буенча әлеге участок иҗтимагый эшлекле билгеләнештәге зонада урнашкан. Анда автомобильләрне юу пункты төзергә ярый. Ул эш алып барырга рөхсәт ителгән юнәлешләр исемлегендә бар. Гамәлдәге кагыйдәләргә үзгәреш ни сәбәпле кертелгән? Ни өчен федераль закон мондый эшчәнлекне тыя, ә җирле хакимият рөхсәт итә? Әллә инде мондый карар кабул итү вәкаләте муниципалитетларга билгеләнгәнме? Әлеге сорауларга җавап алу өчен Воровский ширкәтендә яшәүчеләр прокуратура, Росреестр, Роспотребнадзор идарәләренә мөрәҗәгать иткән. Хәзер автомойка төзүчене судка бирмәкчеләр. Рүзәл Шарипов, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Малайзиягә барды. Халыкара аэропортта Россиянең Малайзиядә гадәттән тыш һәм тулы вакытлы илчесе Нойл Латыйпов белән энергетика корпорациясе җитәкчесе Дату Дайнг каршы алды. Иртәгә республика рәисе Малайзиянең баш каласы Куала-Лумпурда беренче очрашуда катнашачак. Илдәге хәләл индустрия үсеше һәм авыл хуҗалыгы тармагы эшчәнлеге белән танышачак. Дәүләт советына тавыш бирүдә катнашу өчен мобиль сайлаучы сервисынан файдаланырга мөмкин. Ягъни сайлаучылар үзләренә уңайлы урынга барала. Моның өчен Россиянең дәүләт хезмәтләре порталында гариза язарга кирәк. Шулай күп функцияле үзәкләр һәм территория комиссияләренә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Үзең белән паспортың булу зарур. 28 августтан участок сайлау комиссияләре эшли башлый. Тавыш бирергә уңайлы урын сайлар өчен анда да мөрәҗәгать итү мөмкинлеге бар. Мобиль сайлаучы хезмәте 4 сентябрьгә кадәр эшли. Дәүләт советына сайлау 8 сентябрьдә узачак. Быел Казанда 30 августка Татарстандагы иң зур балалар паркы ачылачак. Ул Елмай дип атала һәм Милли китапханә янында Казан су елгасы буенда урнашкан. Бу быел тормышка ашырыла торган иң зур һәм үзенчәлекле проектларның берсе. Башкала буенча хәзер 17 җәмәгать урыны төзекләндерелә. Бау-Мунҗа урамы, Казанның 1000 еллык паркы, күп кенә скверларга яңа сулыш үрделәр. БРИКС илләре саммиты узу сәбәпле быел эш күп булды, диде шәһәр мэры. Казандагы үзгәрешләрне Инзилә Хөсәйнова күреп кайтты. Инде шатнадан биредә эшчеләр дә, төзелеш техникасы да калмаячак. Әлеге урында Татарстандагы иң зур балалар паркын ачарга планлаштыралар. Күргәнегезчә, хәзер биредә уен мәйданчыклары ясала, агачлар утырталар. Кыскасы, чын мәгънәсендә эш гөрли. Паркны Елмай дип атаганнар. Ул Казан су елгасы ярында урнашканга күрә, мондагы ял итү урыннарының да су белән бәйләнеше бар. Буа ясап куялар, фонтан урнаштырачаклар. Уен мәйданчыкларын балык һәм моллюсклар формасында эшләргә җыеналар. Мондагы лабиринтлар куаклардан булачак. Посмотрели весь опыт, который есть в нашей стране, и ни у кого именно такой. Балалар паркларын төзү буенча илдәге тәҗрибәне өйрәндек. Бездәге кебек ял итү урыны бер кайда да булмаячак. Монда осталык дәресләре өчен урыннар, кафелар ясала, төрле чаралар оештыру өчен сәхнә корачакбыз. Нәниләр һәм зуррак яшьтәге балалар өчен мәйданчыклар төрле була. Также зона, где можно будет проводить мастер-классы.
Паркны узган ел төзи башлаганнар иде, хәзер биредә көн сайын 150 эшче хезмәт куя. Юлларны ясыйлар, куак чәчәкләр утырталар. Бу атнада яңа мәйданчыклар төзелә. Аларда таулар, таганнар куячаклар. Это в виде таких пещер, где дети могут скрываться, играть. 3 гектар ярымлы парк республика рәисе Рөстәм Миңнеханов карары белән төзелә. Анда бер юлы 8 меңгә кадәр бала уйный алачак. Өр-яңа ял итү урынын 30 август республика көнендә ачарга ниятлиләр. Быел уңайлы шәһәр мохиты булдыру федераль программасы һәм республика бюджеты хисабына 17 җәмәгать урыны төзекләндереләчәк. Шуларның 6-сында инде эшләр тәмамланган. Казанның 1000 еллык паркын, Коротченко, Котельников скверларын, Булак каналын, Бауман урамын яңарталар. Шәһәрдә 11 фонтанны ремонтлаганнар. В связи с подготовкой к саммиту БРИКС. Быел Казанда БРИКС илләре саммиты узу сәбәпле төзекләндерергә кирәкле мәйданнар саны артты. Җәмәгать урыннарыннан кала без юлларны, фонтаннарны, юл кишүләрендә яңарттык. Гел яңгырлар явып торырга карамастан көн саен күләмле эшләр башкарыла. Мөһим үзгәрешләрнең тагын берсе җир өстендәге юл кишүләрендә лифтлар урнаштыралар. Оренбург трактындагысында монтаж эшләре тәмамланган, хәзер аны эшләтеп җибәрергә әзерләнәләр. Лифтларның барысында 1 октябрьдә кулланылышка тапшырырга җыеналар. Раньше там были подъемные платформы. Моңарчы юл кишүләрендә күтәрә төшерә торган платформалар эшләйде. Алар көннәр бераз гына суытса да, яңгырлар явып булса да, ватылып тордылар. Ә лифтларга һава торышы тәэсир итмәячәк. Безнең ишек алды программасы буенча да төзекләндерү дәвам итә. Быел 454 йорт янын яңартачаклар. Эшләр 73%-ка башкарылган инде. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Әлмәттәге барлык ишек алларындагы эшне бер атна эчендә тәмамларга кирәк. Бүген иртәнге киңәшмәдә район башлыгы Тимур Нугманов шундый бурыч куйды. Әлмәттә быелгы программага 36 ишек алды кергән. Бүгенге 16-сында гына эш тәмам. 6 урында ремонтны башламаганнарда. Шул ук вакытта кулланылышка тапшырылганнарда да проблемалар ачыкланган. Әйтик, Белоглазов урамындагы ишек алдын узан атнада ачканнар, ә подъездларга илтә торган юл начар хәлдә икән. Тимур Нугманов җитәкчеләргә ишек алларына чыгып, хәл белән танышырга һәм 20 августка кадәр җитешсезлекләрне бетерергә кушты. Просьба всем службам городским. Шәһәрдәге барлык хезмәтләрнең вәкилләренә мөрәҗәгать итәм. Сез төзекләндерүдән соң ачыла торган ишек алларын туристлар сыман карап йөрергә тиеш түгел. Алар кулланылышка тапшырылганчы әйләнеп чыгырга кирәк. Нинди җитешсезлекләр барлыгын ачыклагыз. Идарәче оешмаларның эшендә проблема булмый калмый. Наверняка, как обычно, управляющие компании у нас не дорабатывают. Татарстанда Курск өлкәсенә гуманитар ярдәм җыюны дәвам итәләр. Бүгенге 60 тонна кирәк-ярак тупланган. Иртәгә аларны эшек машинасында Курскига җибәрәчәкләр. Гуманитар ярдәм анда пәндишәмбе килеп җитәргә тиеш. Рөстәм Миңнеханов кушу буенча исәп-хисап счеты ачылган иде. Акчаны Акбарс Созидание хәйрия фондына экранда күрсәтелгән реквизитлар буенча күчерергә мөмкин. Ярдәмне QR-код аша да җибәрергә була. Акчаны юллаган вакытта помощь жителям Курской области дип язарга кирәк. Сораулар булса телефон аша белешмә алырга мөмкин. Казан белән Яршаллыда гуманитар ярдәм җыю пунктлары эшли. Татарстанда контракт хезмәтенә җыю дәвам итә. Республикада аның шартлары ил буенча иң отышлылардан санала. Зур суммадагы түләүдән тыш бер тәүлек эчендә медицина тикшерү уздырып, тулысынча кием салым белән тәэмин итәләр. Яршаллыда мисал өчен башка төбәкләрдән килеп контракт төзүчеләр саны арткан. Андрей Иркутск өлкәсеннән килгән күп балалы гаилә башлаган. 5 ул белән кыз тәрбиялиләр. Олы малаена 19 яшь, кичкенәсенә 6. Ну, сказали, что папа молодец, герой. Әти, син безнең өчен үрнәк диделәр. Мине җиңү белән әйләнеп кайтуымны теләп узаттылар. 42 яшьлек Петр Красноярск краеннан Яршаллыга шулай ук контракт төзер өчен килгән. Башта туганнары каршы була, ләкин ул фикереннән кире кайтмый. Месяцев 6 точно. Где-то думал, но... Олтай тирәсе уйлап йөрдем. Ахыр чиктә ватанны сакларга кирәк дигән нәтиҗәгә килдем. Балалар, әниләр, туганнарыбызны без булмасак кем яклар? Бу безнең бурычыбыз һәм аны үтәргә кирәк. 32 яшьлек Виталий Тула өлкәсеннән ниндидер хезмәткә барырга теләвен контракт төзегәндә үк җиткергән. Хотел бы либо водителем, либо в артиллерии. Минем машина йөртүче булып хезмәт итәсем килә, техника белән бәйле юнәлеш булсын. Чөнки кечкенәдән машиналар белән мавыгам. Бу юлы контракт төзергә килүчеләр арасында иң олысына 61 яшь. Предложили водителям. Шофер эшенә алыныр идем, Б категориясенә укыдым. Файдам тияр дип уйлыйм. Контракт хезмәтенә баручыларга түләүләр югары. Аларга документларын Татарстанда имзалаучылар ия булачак. Рәния Абдрахманова, Люциана Тфулина, Светлана Звонарева, Эльмира Гайнадинова, Яңа Гасыр каналы.
Казанда мәктәпкә җыенырга ярдәм итгән акция башланып китте. Быел 1600 бала бүлеккә букчалар һәм уку әсбаплары алачак. Иң мөһиме күп балалы аз киремле гаиләләргә, мөмкинлекләре чикле кешеләргә булышу. Мәктәп кирәк-яракларын җыярга оешма җитәкчеләре, эшмәкәрләр, депутатлар һәм гади халык ярдәм итә. Быел Казан укучылары дәүләт сынавын уңышлы тапшырды. 159 бала бердәм дәүләт имтиханын 100 балга язган. Узган ел белән чагыштырганда 1,5 тапкырга артыграк. Ул вакытта 90 кеше яхшы нәтиҗә күрсәтә. Профиль математика буенча безнең һәм 9 сыйныф, һәм 11 сыйныф укучылары имтиханнарны яхшырак язды. Рус теле буенча 11 сыйныфларның нәтиҗәләре бераз түбәнрәк, ләкин бу бөтен Россия нәтиҗәләре белән туры килә. Шуңа күрә монда инде зур проблема күрмибез. Бүгенгә шундый хәбәрләре дә рекламадан соң Рәдис Гарипов һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Мин сезнең белән сау булышам. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Киләсе тәүлектә Татарстанда яңгырлы һава торышы сакланачак. Температура түбәнәя, хәзер тулырак. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча, Орша, Балташ һәм Яшел үзәндә болытлы урыны белән аязам. Явым-төшем көтелә. Көндез температура +16-20, төнлә +11-13 градус. Буа, Опас һәм Кайбышта болытлы урыны белән кояш чыгачак, яңгыр фаразлана. Көндез температура 18-20, төнлә 12-13 градус җылы. Чистай, Мамадыш һәм Нурлатта болытлы һава торышы көтелә. Кайбер районнарда аязам, яңгырлар көтелә. Көндез температура 16-17, төнлә 12-13 градус. Яршаллы, Әгерҗе һәм Актанышта болытлы явым-төшем, температура якынча 16-17, төнлә 12-13 градус җылы. Азнакай, Бөгелмә һәм Баулыда болытлы яңгырлы көн көтелә. Көндез 15-17 градус, төнлә 12-14 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә яңгырлы була. Зиядә көндез 20, төнлә 13 градус җылы, аязучан болытлы һава көтелә. Яңгыр явачак. Болгарда көндез 19 градус, төнлә 13 градуска якын. Алмашынучан болытлы һәм яңгырлы. Алабугада температура көндез 17 градус, төнлә 13 градус җылы. Монда да аязучан болытлы була, яңгырлар көтелә. Казанда болытлы булачак, яңгыр фаразлана. Көндез 19, төнлә 13 градус җылы булачак. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 741 мм тәшкил итә. Җил төньяк-көнбатыштан секундына 6 метр тизлектә, дымлылык 61%, магнит кыры тотрыксыз. Әлегә шулар, мин сезнең белән сау булашам, атналар уңышлы булсын.